Yüklülük вакытында jinsi якынлык кылырга ярыймы? Бу инде ирләрнең яраткан сораулары. Сюрприз. Димәк, буларның гомумән балалары Әйе. була алмый дигән сүз. Йөклелек чоры ул чир чоры түгел. Кайнар сәлам барыгызга да. Әйдә сөйләшәбез. Сөйләшербез һәм әңгәмә алып барырбыз без бүген нәкъ менә хатын-кызның иң матур, шул ук вакытта катлаулы һәм мөһим вакыты турында, ягъни yüklülük чоры хакында. Мин Илүзә Касымова, бүген бездә кунакта акушер-гинеколог Вахитова Әлфия Илдар кызы. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Ничек хәлләрегез? Аллага шөкер, яхшы. Бүгенге сорауларга җавап бирергә сез әзерме? Әзерләнгән идем. Алла бирсә, йөреп чыгарбыз дип ышанам. Амин. Шунда ук беренче сораудан башлыйсы килә. Иң мөһим һәм иң кирәкле сорауларның берседер бу. Хатын-кызга һәм ир-атка yüklülük чорына әзерлекне ничек һәм кайчан башларга? Гомумән менә ир-атка да күренергә кирәкме? Врачларга, табибларга? Әлбәттә, ир-ат белән хатын-кыз кайчан инде үзләре шундый фикергә киләчәкләр, безгә бала кирәк, бала алып кайтабыз дип уйлашканнан соң, инде 7-10 ай алдан әзерләнүе башласалар, ул күпкә хупрак, ул күпкә яхшырак һәм дөресрәк тә булыр. Ни өчен дигәндә, чөнки чынлыкта да хәзерге вакытта барлык кеше сау сәламәт түгел. Ул гаип итеп тә әйтү түгел, ул хәзерге социум, хәзерге чор заманасы, хәзерге чор замана шире дип әйтгәндә, һәм инде әйе була шундый парлар, алар тикшеренәләр, һәм аларның барысы да яхшы. Әлбәттә, инде вакытта алар yüklülük чорына әзерләнә башлый алалар. Инде була шундый парлар, кайда анализларны корректировать итәргә кирәк. Я булмаса инде теге яисә бу туры килмәүченлек турында информация, мәгълүмат барлыкка килә. Һәм шуңа күрә инде аларның барысын да рәткә китерер өчен аларга вакыт кирәк. Yüklülük ул андый чор түгел, менә миңа хәзер үк кирәк, мин телим. Ул алай барлыкка килергә тиеш түгел. Чөнки алай барлыкка килсә, аннары аның осложнениялары дип әйтгәндә күбрәк булырга мөмкин. Шуңа күрә һәрбер нәрсәгә әзерләнеп, инде аякта нык турып, теге без булдырабыз дип әйтә башларга кирәк. Җитди карарга кирәк. Җитди, әлбәттә, җитди карашка булырга тиеш. Хатын-кыз нинди анализлар бирергә тиеш бармы аның исемлеге? Әйе, чекап дип әйтәбез без инде, ягъни регламентлар дигәндә, рекомендациялар дип шул вакытта әйтгәндә, ул әлбәттә бар. Аны һәрбер акушер-гинеколог белә, һәрбер клиникада, ул хөкүмәт клиникасы мәллә инде, теге частный клиникалармы инде, аларда бөтенесендә бар. Хатын-кыз кая теле шунда барып бирә ала. Иң мөһиме инде аны җиңелләреннән дип әйтгәндә башлаганда, ул кан анализлары, сидек анализы, инде мазоклар, УЗИлар үтәргә тиеш инде. Иң беренче шуннан башлар. Теге сразу бүтән анализны бер юлы бирергә кирәк тә түгел, ул тиеш әйбер дә түгел. Һәрбер икенче юлы бирә торган анализлар өчен аңа күрсәтү булырга тиеш. Ни өчен, мәсәлән, без хатын-кызга ул анализны бирергә кушабыз, һәм инде әлбәттә хатын-кызга бәйнә барсын аңлатырга тиеш. Ни өчен? Чөнки хатын-кызның үзендә дә аңлашылык булырга тиеш. Без нәрсәне хәзерге вакытта карыйбыз, нәрсәне хәзерге вакытта тикшерәбез, һәм нәрсә көтәбез ул анализдан инде. Инде ир-атка килгәндә, әлбәттә, ир-атларында тикшерергә кирәк. Минималь анализларны алар шулай ук бирергә тиешләр. Ни өчен? Чөнки ул туачак бала, ул бит әтидән дә этик 50% фундаментны ала. Әнидән дә 50% фундаментны ала. Һәм шуңа күрә инде икесенең дә фундаментлары нык булсын өчен, һәм инде яңа организмга үсеш бирер өчен, әлбәттә, икесен дә тикшерсәк, ул дөресрәк була. Әгәр дә мәсәлән алдан тикшеренергә өлгермәде ди, ир-ат та хатын-кыз да, бу чиракта хәзер нишләргә? Була андый узган чакларда инде, әлбәттә, инде ул вакытта хатын-кыз үзенең йөкле икән белү белән ул табибка бара. Табиб шулай ук аңа минималь анализлар назначайта, чөнки организмда менә шушы ни өчен белү белән барырга кирәк. Закладка органы дип әйтгәндә, закладка органнар булганда, чтобы организмга бүтән кирәк микро-макро элементлар кирделәр, һәм инде туачак бала, Алла бирсә, сау сәламәт булып тусын өчен инде. Шуңа күрә инде кичектермәскә,
вакыт булмады, тагын бер инде шундый сүзләр ул инде монда дөрес түгел. Бу иң мөһим әйберләрнең берсе. Әйе. Бигрәк тә инде син яңа кеше барлыкка китерәсең икән, моңа инде бигрәк тә җитди карарга кирәк икеләтә. Әлбәттә, чөнки безгә ата-анага аның өчен җавап бирә туры киләчәк. Ул баланың туасы баланың киләчәге. Әйтеп үттегез бит әле, хәзер балага уза алмаучы яшьләр күп дидегез. Моңа инде безнең әйләнә тирәдә димәк йогынты ясый. Нәрсә ашау, эчүме, әллә безнең һава менә шундый хәзер начарайды диләр. Бергә. Бүтән иң зур менә теге әйтик инде йогынты ясый торган фактор ул стресс беренче очракта, чөнки бик күп кешеләр стресска биреләләр. Аннан инде безнең стресска бирелгәннән соң организмда үзебезнең физиологик гормоннар бүленәсе урында алар бүленмиләр. Алардан просто вот менә курку калып дип әйтикме соң инде блокируется дип әйтик инде һәм шул хисаптан безнең башлана проблемалар. Я теге я бу дип инде һәм шуңа карата аларның авырга узу вакыты кичектерелә. Авырга теләгәндә узалмаганнан соң аннары эмоцияга биреләләр. Ул аңлашыла ни өчен икән, чөнки бит инде кияүгә чыккачанда һәрбер пар бит инде бала көтә, ата-ана булырга әзерләнә инде. Монда бер тапкыр юк, ике тапкыр юк, аннан соң инде шул эмоцияларга бирелеп, алар уже кулларын төшерәләр. Чын барлыкта да ул бит менә алай булырга тиеш түгел. Һәрбер нәрсәгә эмоциялар ул бар. Мин анысы белән килешәм, әмма дә ләкин һәрбер нәрсәгә аяк акыл белән кылырга тиеш. Хәзер 21 гасыр заманасы, интернет заманасы. Күп кеше интернеттан гына интернет заманасы дип әйттем дә, әмма ләкин интернет заманасы ул ике таяк башы дип әйтик. Берсе интернетка гына карап, шуннан анализлар биреп лечение алып ята, табибка бармыйча инде, икенчесе инде киресенчә дөрес мәгълүматларны укый, үзенә галочкалар куеп бара, менә моны эшләргә кирәк дип, һәм инде үзенә көн билгели, табибка бара, бөтенсен бәйнә сөйләп бирә, киңәшләшә, ул иң мөһиме табибыңнан яшермәскә. Чөнки әгәр дә син яшерәсең икән, без рентген кешеләр түгел. Мәсәлән, без сезгә карап, мин әйтә алмыйм, сезнең шул дип инде. Сөйләшергә кирәк, аңлашырга кирәк, курыкмаска кирәк, беркем дә сезгә бармак төртеп көлмәячәк. Менә аның шул икән, бу икән анда дип инде. Ул андай бер юк. Киресенчә, кеше табиб сезгә булышырга омтылачак, тырышачак һәм әлбәттә инде әгәр дә сез аның белән бер теге контакт табасыз икән, контент дип әйтик инде, сезнең барса барып чыгачак. Иң мөһим ул күңелдәге өмет. Төшенкелеккә бирелмәскә кирәк. Бирелмәскә. Менә иң куркыныч моментлар ул төшенкелеккә бирү. Барыбер дә сорап китәсе килә, туклану ничек тәэсир итә менә йөклелеккә? Әлбәттә, тукланудан да күп әйбер тора. Тукланудан әгәр дә син дөрес иттереп, ата-ана дөрес иттереп туклана икән, фундамент ул тукланудан да бала өчен барлыкка киләчәк. Без бит инде хәзер менә тагын инде 21 гасыр дип әйтәм инде. Кая телисең, нәрсә телисең, барсы да бар. Без фастфудка ияләнгән хәзер. Тиз генә тамакны туйдыра. Ул бәя буенча доступны, кулайрак. Әйе, һәм инде әлбәттә аның даже газировкаларны алганда да ул прям аның белән ашасаң тәмлерәк сыман тора. Мин теге яшерен батырын түгел, мин үзем дә кайбер чакта яратам фастфудны ашарга. Әмма дә ләкин мин беләм, что минем һәрбер ашаган фастфудым ул минем өчен зыян китерә. Шулай ук менә йөклелеккә әзерләнгән хатын-кызларга, ир-атларга ни өчен дөрес иттереп тукланырга кирәк, ни өчен натур продуктлар булсын. Хәзер бит инде күбесе ППга күчә, дөрес иттереп вакытка бүлеп ашыйлар. Менә ул дөрес. Чөнки организм ул бит инде син һәрбер ашаган синең фастфудың организм тиеш расщеплять итәргә. Бүләргә дип әйтик инде. Һәм әгәр дә инде синең һаман шул бер углеводлар, ул нәрсә булсын? Ул углеводтан без нәрсә алыйк? Күп йөрүдән тора, менә тагын саф һава дип әйтәбез инде, хәтта безнең саф һаваның сахар гына калгандыр инде. Шәһәрдә шулай, авылда барыбер бар әле ул. Әзрәк кислород дигән әйбер бар. Күбрәк кирәк. Чөнки без адымнар ясаганда безнең кан әйләнеше үзгәрә, безнең эчке органнарга шулай ук
кровообращение үзгәрә, скорость үзгәрә һәм инде тукландыра дип әйтик инде безнең эчке органнарны инде шуннан энергия расщепляться итә. Менә опять-таки безнең ашаган фастфудларыбызны әгәр тиз арада Эшкәртү чыгарасың өчен. килсә, әйе, авиастройдан привозкага барып кайтырга була инде. Җәяү Генә, тиз генә. Шуңа күрә йөрүдән дә бик күп бертә. Әгәр дә инде сез аңлыйсыз, сезгә вот менә, ну яратмыйсыз сез йөргә, була шундый кешеләр, җәяү йөргә яратмыйлар инде. Вакытыгыз юганда. Бассейн, йога, фитнес. Менә шундый теге плавный нагрузкалар дип әйтик. Түгел анда килдең дә штанга күтәрдең дә, все булды, мин 1-2 нагрузка ясадым, минем килоджоульлар булды, все, мин кайтып китәм. Алай булырга тиеш түгел. Ашау, эчү һәм тормыш рәвешен ярар без тиз генә теге күз аллап үттек, ниндирәк булырга тиеш. Әйтәләр бит әле шулай ук төрле витаминнар эчәргә кушалар, төрле микроэлементлар булырга тиеш диләр организмда хатын-кызның. Нинди батлар менә эчәргә ярыймы аларны гомумән һәм ниндиләрне киңәш итәләр? Батлар буенча, ул һәр вакытта да менә без табиблар инде сүзешәбез дип әйтик. Чөнки хәзер батлар 400 меңгә якын. Әнә бер көндә генә статья укып утырдым. Күбесендә кызганычка каршы табылган шундый матдәләр зыян организмга киресенчә зыян китерә торган. Мәсәлән, күбесе бит инде маркетплейслардан заказывать итә. Уңайлы, очсыз, тиз арада килеп җитә. Әмма дә ләкин аның составын укып бетермиләр беренчедән, икенчедән маркетплейстан килгәндә безгә нәрсә килеп җитәсен без тоже белмибез. Анда бит әле гомумән оригинал Менә әйберләрне дә сатмыйлар. иң теге ничек внимание кешенең җәлеп итәргә тиеш, ул оригинал булырга тиеш. Әгәр дә кеше тели икән, нинди дә булса, макро-микро препаратлар эчәргә, иң беренчедән кан анализы бирә кирәк. Тикшерергә кирәк. Менә күбесе инде теге менә бөтен кеше витамин D, омега, мин дә эчәм әле. Ферритинны күтәрәләр. Әмма ләкин анализ бирмичә эчә башлыйлар. Анализны бирәсең, анда киресенчә син аны пока эчәргә тиеш түгел, син башкасын эчәргә тиеш килеп чыга, шундый информация бирелә. Шуңа күрә инде һәр вакытта да үзеңне тикшереп торырга кирәк. Хәзерге вакытта, заманада без бик күп нәрсәгә акчаны түгәбез, әрәм итәбез, теге тотабыз дигәндә инде. Иң мөһиме сәламәтлек өчен без жәллибез. Керәбез дә лаборатория менә мин үзем теге эшләгәч инде күрәм инде ничек кеше карый бу информацияга. Менә сездә анализ бирү ничә сум тора? Шуның хәтлектән, ой, кыйммәт ярачы. Ул бара да шул көнне тырнак ясатып кайта. Мин бер көн ишеттем, тырнак ясату 2400 тора икән. Мен әйтәм, 2000 үземчә фикерлим инде. 2400-гә мен әйтәм, шундый анализлар бирә ала иде. Үзен тикшерә алайды инде. Әйе, мин теге ансын ышанам, анализ биргәннән соң обязательно берәрсә килеп чыгачагында, тагын дополнительный анализ бирергә кирәкме, анда берәр нинди обследование үтәргә кирәкме, әллә инде уже витаминнар алырга кирәкме? Ул бит тагын накладно, тагын акча түгәргә кирәк булачак. Икеше ярар ди дә, кул селти дә һәм шулай итеп чыгып китә. Мин аңлыйм, хәзер һәрбер кеше төрлечә яши, зарплатлары төрлечә. Ну, ул син бит кемнеңдер әнисе, кемнеңдер сеңлесе, кемдер хатыны. Ул бит инде менә аның турында да уйларга кирәк. Монда хәзер һәрбер табиб психолог та икән. Әйе. Ансы белән килешәм. Обрабатывать итү өчен башта. Да, ансы белән килешәм. Ул күп вакытның менә приемда, УЗИдә күп вакытны ала, менә алай итеп сөйләшеп, алар бит уйлыйлар, менә УЗИга керәм дә, все. Менә сорау беренче сорау. Нәрсә өчен сез УЗИ ясыйсыз? Аны чыгып машинадагы бардачокка алып куярышыммы? Илегә алып кайтып бер шкафка һәм соңнан теге документлар араганда, бу 2024 елда үткән именно, кирәк түгел диләр дә бүгәрләр аталар. Әңгәмә башында шулай әйтеп киткән идегез, Ират белән хатын-кыз бер-берсенә туры килмәгән очраклар да була дип. Менә бу вакытта нәрсә эшләргә? Аны бит инде йөргән вакытта карамыйсың, синең кан группаң нинди, резус факторларың нинди дип. Менә гашык булдың, шунда ук өйләнәсең, кияүгә чыгасың килә. Мисал өчен инде. Ярар, хәзер гаилә корып җибәрдең, белдең ди, сезнең анда белмим, ул кан группасына резус факторлардан тора икән. Резус факторы, сез дөрес әйтәсез. Бу инде әлбәттә гаилә кору өчен теге препятствие буларга киртә буларга тиеш түгел, әйе. Ни өчен дигәндә, чөнки бар шундый парлар, аларның кан группалары да төрле, резус факторлары да төрле.
барысынака түгел, әмма дә ләкин шулар арасында була шундый парлар, кемнәрнең туры килмей, антитела дип әйтәбез инде без аны, антитела барлыкка килә башлыйлар. Андый вакытта йөклелек чорында хатын-кыз артыннан һәм дә инде әлбәттә бала, туасы бала артыннан инде шундый теге артык внимание бирелә, ешрак чакырыла приемга, анализлар биртергә чакырыла инде. Әгәр дә инде анда була шундый вакытлар, балада анемия барлыкка килә икән, әлбәттә инде алар инде шифаханәгә җибәреләләр инде. Анда уже аларны табиблар күз астында көн сайын күзәтеп торалар һәм инде теге сезнең анализларыгыз туры килми дип беркемдә теге каршы чыкмый аларның бала алып кайтуына. Була шундый менә минем примерда да булды. Беренчесе, уже бу теге анамнез теге үзем булган түгел инде, вот менә анамнызны җыйганда, менә сораштырасызмы инде барсында андый вакытта инде беренче бала ничек туды, икенче бала ничек туды, өченче бала ничек туды инде. Һәм менә шул вакытта беренче бала белән бар да яхшы иде ди. Даже антитела да булмады ди, группа крови да бар да яхшы булды тугач ди. Икенчесе белән проблемалар булды ди. Инде өченчесе менә тагын бар да яхшы ди. Менә шуңа күрә теге аларның барысы да кабатлана, ничә бала тапсаң барысына шундый була дигән сүз юк ул. Киресенчә була шундый парлар, чыннан да беренчесе, икенчесе проблема була, өченчесенең бар да яхшы. Бу общепопуляционный естественный отбор дип атыйк инде. Теге, может, ул бик грубо дигән сүз инде. Әмма дә ләкин теге андый вакытлар була һәм инде кемнәрнең резус отрицательный каннары бала тапканнан соң, аборт ясатканнан соң, аны хотя кызганычка каршы аборт ясатканнан соң кайбер хатыннар ул антирезусный иммуноглобулин дигән әйберне кадатмыйлар. Нигә миңа кирәк инде ул диләр. Аннан икенче тапкыр, өченче тапкыр бала алып кайтырга җыенганда, менә анда проблемалар булырга мөмкин. Чөнки антирезусный иммуноглобулин дигән матдә дару кадалмаган. Һәм инде ул антирезусный иммуноглобулинны әгәр дә йөклелек чорында анализ биреп киләләр һәм антитела барлыкка килми, шул анализларда антитела не обнаружили дип языла, ул 28 атнада антирезусный иммуноглобулин дигән дару кадалырга тиеш. Күпме мин белмәгән сүзләр монда хәзер башым шартлый. Әле мин менә әгәр дә инде хатын-кыз белән ир-атның анда каннары туры килми икән, алар бөтенләй гомумән үзә алмыйдыр дип уйлый идем. Юк. Эко гына ярдәм итәргә мөмкиндер дип шулай йөри. Экода бит тагын үзегез күрәсез, ул бит әнкәсенең дә, әтисенең дә материаллары бит инде. Шул ук бит тагын әнисенә подсаживают бит инде. То есть бу теге әзрәк чыннан да бәлки сез белеп тә бетермәнсездер инде, башкачарак информация, мәгълүмат инде моның турында. Бик сирәк була. Минем андый пар турында ишеткәнем бар. Икесенең дә бик озак балалары булмый инде буларның. Булар инде полностью генетический обследование үткәннән соң, икесенең дә бер үк хромосомада поломка гена. Шул ук менә шулай туры килгәннәр, что төрле хромосомада түгел, икесенең дә бер үк хромосомын, бер үк ген җавап бирә торган хромосомада поломка. Димәк, буларның гомумән балалары була алмый дигән сүз. Менә андый минем историяны ишеткән бар, мин аларны даже күргән дә бар ул кешеләрне. Вот, бик бәхетле яшәп яталар. Хәзер беренче тапкыр балага узу турында сорыйсы килә. Беренче йөклелек әгәр дә туктала икән, üzülә икән, яки аборт булды ди, выкидыш булды ди. Һәм безне бит инде мәсәлән элегелектән әбиләр, әниләр кисәтә килә. Беренче баланы төшерергә ярамый, аны саклап кына йөртергә кирәк. Аннан соң абортлар ясатырга ярамый, аннан соң узарга гомумән узмаска мөмкинсең диләр. Бу чынлап та дөресме яки мифмы бу? Юк, миф дип әйтә алмыйм. Чыннан да була шундый парлар, кемнәрнең беренчесе я төшә, я аборт, я теге үсә дә йөрәк тибеше тукты, не развивающий беременность дип, я замерший беременность дип башкача атала инде. Барысы да тора ничәнче срокта булган, нинди сәбәп аркасында булган һәм инде нинди метод белән ул төшертерелгән.
Әгәр дә инде бәләкәй срогы бәләкәйрәк икән инде, дару белән төшертелгән инде, аларның инде осложнениялар дип әйтик инде минимальныйрак була инде. Но барыбер ул зур нагрузка организм өчен. Беренчедән, анда бит инде син даруны булай теге аспирин сыман даруны эчмисең бит, анда бит гормональный даруларны һәм инде әлбәттә анда определенный доза бар ул гормоннарда. Ул организм өчен бик нык зур нагрузка килә. Беренчедән, икенчедән эмоциональный бик нык зур нагрузка килә. Әгәр дә көтеп алынган бала булган булса, анда инде мин даже әйтер идем теге әйтерем түгел, рекомендовать итәм парларга психологка барып кайтырга. Монда берни куркыныч әйбердә түгел, берни теге гаип итеп әйтүдә түгел инде, әмма чыннан да эмоциональ статусны әйбәтлекләп рәткә китерер өчен бик тырышырга кирәк. Анарсын, әгәр дә инде сроклар зуррак икән инде, анда инде инструментлар белән керә башлыйлар. Һәрбер инструмент ул инде барыбер ул бит инде теге халык телендә әйтсәң карасың була бит инде. Ул бит синең организмдагы органыңдан теге алына бит инде. Вот, әлбәттә анда беркемдә теге юқарганча хәтле беркемдә кармый. Ничек тиеш, бөтенесе шулай эшләнелә. Анда инде терапиясе башкача булачак. Анда инде реабилитационный период, восстановительный период вообще башкача булачак. Шуңа күрә инде анда үзеңә карата вниманиены бик нык күтәрергә кирәк. Җиңелчә генә карарга кирәк түгел. Була инде бу хәзер эшкә чыгам итәм, анда урамда йөрергә андай белә кирәк түгел. Үзеңне сакларга кирәк. Хатын-кыз ул бик теге көчле сыман булса да, ул бик нык нәзек. Аның организмы, аның эмоциональный статусы, хатын-кызны чыннан да мин теге үзем теге женская солидарность дип әйткән әйбер түгел инде, хатын-кызны сакларга кирәк. Беренче бала тапканнан соң да, икенче бала тапканнан соң да, чөнки хатын-кызның гомере бала тапканнан соң безнең чәч калынлыгы сыманнан да нечкәрәк җептә әленеп тора. Әйтәләр бит әле 40 көн дәвамында баланы да, ананы да бик кат сакларга кирәк дип. Янс белән килешәм. Шушы йөклелек чоры өзелмәсен өчен һәм гомумән нормаль гына, әйбәт кенә барсын өчен нәрсәләр эшләргә кирәк һәм киресенчә нәрсәләр эшләргә ярамый. Мәсәлән, безнең бит инде элек әбиләребез басуда да тапкан балаларны 15 бала тапкан кешеләр дә бар. Алар авыр әйберләр дә күтәргәннәр, эшләгәннәр көне-төне, һәм алар нык булганнар. Хәзер барыбер теге хатын-кызлар җиңелрәк эштә эшли, алай юк теге физик нагрузкалар нитми дип әйтергә кирәк. Нәрсә белән бәйле шушы нагрузкалар белән мәллә? Беренчедән, элекке безнең әби бабайларыбыз, алар бүтән чорда үскәннәр, менә монда заводлар булмаган. Моның хәтлек машина булмаган, моның хәтлек төтене булмаган. Ашау ризыгына килгәндә, барысы да үзенеке булган. Барысы да менә бакчада нәрсә үскән, шуны ашаганнар алар. Үз җирендә нәрсәне үстергәннәр, бөтенесе дә шуны ашаганнар. Аларның фундаменты яхшы булган. Хәзер инде менә күбесе бит инде беренчедән хәзер бик күп кеше авыр-зорги белән чирле. Ул тоже үзендә ис калдыра. Иммунитетлар түбән. Иммунитетны күтәрер өчен аның өстендә әлбәттә эшләргә кирәк. Безнең хәзерге вакытта беребездә вакыт юк. Без бөтенебездә эштә, бөтенебездә ипотекалар, там кайберәүләрнең кредитлары, бөтенесе дә менә иртә торды, аларның бер генә уй. Менә эшкә барырга, акча табырга, 15нче число җитә, ипотеканы түләргә, баланың садиклары, мәктәпләре, там уку һәм башкасы инде кешенең һәм башында башка фикерләр. Менә бала табу өчен бит инде организм эмоционально әзер булырга тиеш. Физически гына түгел, эмоционально әзер булырга тиеш. Һәм шуңа күрә инде хәзерге вакытта әзерләнергә кирәк. Инде әлбәттә менә без беренче сорау безнең шуның турында иде инде. Һәм аннарысын үзеңне сакларга дип әйтер мин, но йөклелек чоры ул
чирчыры түгел. Ул хатын-кызның, гаиләнең гомумән иң бәхетле чорларының берсе. Һәм инде менә ул вакытта үзеңә внимательно булырга кирәк. Игътибарлырак. Игътибарлырак булырга кирәк әйе. Әгәр дә инде син берәр нинди анда спорт белән шөгыльләнсәң, аннан әкренләп китәргә кирәк. Хәзер бит инде безнең йога, фитнес, бассейн, күңелең нәрсә тели барсы да бар. Урамга чыгып көне буе йөри аласың. Андай әйберләр ярый барсы да. Резкий движениелар ярамый. Кисәк кенә хәрәкәтләр, бөгелергә, кисәк кенә сәдер күтәрергә, кисәк кенә кадәр 15 сантиметрлык каблуклар белән чабырга кирәк түгел. Гомумән каблуклы үкчәле туфлилар кирегә ярыймы соң? Ярый кирәк, но үкчәсе инде тоже шпилькада алырга тиеш түгел инде. Хәзер әгәр дә ортопедический дөрес сайланылган аяк кием булса, аның каблугы да сизелми ул. Әгәр дә инде ортопедический дөрес түгел икән инде, каблуксызлык организмга зыян сала ул. Позвоночникларга, йөрешкә, һәм инде позвоночникка зыян килсә инде, опять-таки безнең эшкә дә зыяны килергә мөмкин инде. Өйдәге эшләүне дәвам итәргәме, мәсәлән, идәннәр Әлбәттә инде хәрәкәттә бәрәкәт дип зрәңне элек-электән килгән сүз түгел бит инде ул. Идәннәрне юрга, өйдәге эш хәрәкәт гомумән булырга тиеш ул. Чөнки без һәрбер хәрәкәтләнгән саен безнең һәрбер группа мышцалар эшләй. Ул мышцалар бала тапканда бик нык кирәк булачак. Аңлашылды. Нәрсәләр гомумән менә эшләргә ярамый алайса, менә катгый рәвештә тыела. Мунчалар керергә ярамый. Эссез сауналарга, хаммамнарга менә анда бик нык аккуратно керергә кирәк. Ни өчен дигәндә, анда беренчедән давление башка, градуслар башка. Һәм алар инде әгәр дә теге хатын-кыз әзерләнмичә теге, мәсәлән, ай буе 2 ай буе кермәгән мунчага, именно менә иссе мунча керәсе килә. Әзерләнмичә керә икән, анда уже хатын-кызның организмында давлениесе уйный башлый, и ул инде үзенә карата определенный бер последствияларга китерергә мөмкин. Аңлашылды. Әле шулай ук массаж, шулай ук кайбер кешеләр ала, кайбер вакытта бит әле массаж ярамый дип әйтәләр. Массаж һәр вакытта да ярамый. Шейно-воротниковый зона дип муен дип әйтгәндә менә анда массажлар, кулларга ярый инде массажлар, аякка бик нык аккуратно кирәк, чөнки аякта әгәр синең варикозларың бар икән инде, анда инде табибсыз опять-таки кысылырга ярамый. Вот, бар остеопатлар. Беременныйлар шитаран остеопатларны. Мин аларны бик нык яратам. Чөнки алар чыннан да бик нык яхшы эшлиләр. Теге йөклелек чоры икән аңлап эшлиләр, белеп эшлиләр. Һәм инде мин аның чыннан да файдасын күрәм. И рекомендовать итәм. Йөкле вакытта брекетларны кию шулай ук яхшы күренеш түгел дип әйтәләр, чөнки аларны тартырырга кирәк бит инде дугаларын һәр вакыт теге шомалап, нормада тотырга кирәк. Менә бу ничек тәэсир итә, ярыймы алай? Гомумән, йөклелек чорында тешләрне лечить итәргә, санировать итеп әйтәбез инде без. Ул кирәк булачак. Чөнки һәрбер очаг инфекция тештә, менә кариес дип алганда очаг инфекциясендә, ул шундый без көтмәгән, без әзер булмаган последствияларга китерергә мөмкин. Бер кариес кына. Ул бит раз очаг инфекция, димәк анда бактериялар, димәк анда флора бүтән инде, һәм инде безнең бит йөклелек чорында иммунитет төшә. Безнең самое слабое местоны бактерия эзләп табачак. Ул аналык, бала белән аналык. Һәм шунда төшеп җитәргә аңа күп сорап тормый дип әйтгәндә күп кирәк түгел. Шуңа күрә гомумән нинди генә сездә очаг инфекция юк. Анда бераз сыткыч чыктымы, тештә кариесмы, анализларда ниндидер үзгәрешләр бармы, воспалениегә таба инде, әлбәттә бөтенесен дә вакытында карарга кирәк, лечить итәргә кирәк. Булай гына кул селтәп кенә, минем гел шулай инде, лейкоцитларым гел югары инде, гел сидегем начар инде дигән сүз вообще йөкле хатын-кыздан ишетелергә тиеш түгел. Менә брекетлар буенча стоматологлар алар һәрберсе беләләр, кайсы срокта нинди манипуляциялар ясарга була, опять-таки шул теге дугалар ни буенча. Әгәр дә аларның ягыннан
әзрәк кичектереп торырга була икән дуганы кысуны инде. Йөклелек бит инде безнең 9 ай дәвам итә инде. Алар кичектереп тора алалар инде. Әгәр дә инде бу кичектереп торырга мөмкинлек юк икән инде, алар теге үз эшләрен эшлиләр һәм инде үзләренең бөтен рекомендацияларын әйтеп бирәләр. Иң мөһиме тешләрне алдан ук каратып куярга. Әйе, ансы әлбәттә. Нинди хроник авырулар булса, кеше хатын-кыз гомумән балага уза алмый бармы андый авырулар? Хроник авыруларга килгәндә, ул бит опять-таки ул хроник авырулар степеньләргә бүленә. Беренче, икенче, өченче степень. Әлбәттә инде әгәр дә соматический ширләр дип атыйбыз без аны, соматик яктан ширләр инде. Әгәр дә ул табиблар йөрәк мул, пульмонолог мул, гастроэнтеролог, нефролог, алар әйтәләр узарга ярамый дип. Без әлбәттә алар белән җыелышабыз, сөйләшәбез, менә алар безгә аңлатып бирәләр, менә шул якта нинди могут быть последствия, йөклелек нинди осложнениягә китәргә мөмкин инде, за и плюсы бөтенесен взвешивает, теге булай гына бер врач әйтте дә, миңа узарга ярамый, и все дип андай юрылырга тиеш түгел. Аңа бик нык теге таләпләр катгый, һәм инде бик нык игътибарлы булырга кирәк. Тыңларга кирәк, һәм колак салырга кирәк. Булай гына җиңелчә генә карарга тиеш түгел. Но кызганычка каршы андый ширләр була, андый гаиләләр очрый. Балага узгач, без бит инде хатын-кызлар, мәсәлән, шунда ук тест белән билгеләргә тырышабыз. Шунда ук карыйбыз, бармы, юкмы икәнен инде. Әгәр дә менә хатын-кыз белмичә йөри, аның күреме килә, 2-3 ай уза, һәм аның йөкле икәне билгеле була. Ни өчен менә шулай күрем килергә мөмкин? Чөнки андый чираклар булганы бар дип ишеткәнем бар. Менә монда мин яраткан минем сүзем бар, сюрприз. Ни өчен дигәндәй, чыннан да андый чираклар очрый. Бу гомумән бала тапканнан соң була. Беренчедән, кайбер хатын-кызларның чыннан да бала тапканнан соң күремнәре килә. 1 айдан соң, 2 айдан соң килгән чираклар да була. Хатын-кыз бала алып кайта. Всё, ул менә үзен шушы балага багышлый, теге расслабляется, уйламый, йөккә узарга мөмкинме? То есть организмдан гормоннар үз рәте белән эшли башлыйлар. Чөнки хатын-кыз расслабилась, нету напряжения, нету адреналин дип әйтгәндә. Һәм инде монда безнең нәрсә, безгә бер әйткән сүзне ишеткән булдым мин. Месячный күремнәр нәрсә ул? Это плач по неслучившейся беременности. Организм елый, что ул йөкле булмады бу айда. Вот, шуңа күрә инде бу хатын-кыз сөенә инде күремнәре килгәнгә инде. Ул уйламый, менә шул вакытта җинси мөнәсәбәткә кергәндә сакланмаганын. Һәм күрем килүдә, күрем килмәүдә бала имезгәндә авырга узмады дигән сүз түгел әле ул. Әйтәм бит, менә кайчан хатын-кыз уже теге җиңел сулап куя, Аллага шөкер, баламны таптым дип, гормоннар үз рәте белән эшли башлыйлар, яичниклар рәткә киләләр. Анда менә УЗИга алар бит 1 айдан соң киләләр бит инде. Син анда УЗИга карыйсың яичникларга, шундый матур, шундый яйцеклеткалар белән, анда еще менә хәзер доминантный фолликул дигән әмер барлыкка килергә әзер булып тора инде. Гомумән организм уже әзерләнә икенче тапкыр йөккә узарга. Һәм инде менә бу сез әйтеп киткән 3 ай буе күрем килә, бу бит инде теге хәзер генә бала тапкан хатын-кызлар турында түгел. Минем үземнең иптәш кызым шулай булды. Бу инде бик күп бала алып кайтты безне, Аллага шөкер. Һәм инде бер көн миңа килде дә, син бит мәйтәм авырладың. Юк инде, сөйләмә инде ди. Анда кеше бар иде, нитеп инде, аның кешесе бар иде инде. Мәйтәм, син авырладың. Сез каян белдегез? Менә күрдем дә мәйтәм, син авырладың. Аннарсы мин алып кереп киттем үземнең бүлмәмә, сөйләмә әйтәм. Синнән берәр яшермәде. Уникат нады. Менә ышансаң ышан, ышанмасаң юк ди, күремнәрем килде ди. Менә андый вакытта инде әгәр дә син уверен түгел икән, авырга узасыңмы, әллә инде узмыйсыңмы икән, сакланырга кирәк. Кесарев кисеме белән табигый бала табу турында да сөйләшеп үтәсе килә. Менә шушы 2 төрле
бала табуның плюслары һәм минуслары нинди? Һәм шулай ук тагын бер сорау, Кесарев кисеме белән табылган балалар иммунитет ягыннан ничектер нәзберегрәк була дип әйтәләр, бу чынлап та дөресме? Иммунитет турында әйтәсем килә, иммунитет өчен әни кеше җавап бирә. Әгәр дә ана күкрәк сөте белән имезә икән, баланың иммунитеты нәзберек булмый. Баланың табигый бала табу ысулы мәллә инде Кесарев кисеме белән дигәндәй, аларның икесенең дә плюслары да, икесенең дә минуслары да бар. Әлбәттә, табигый бала табу ул хатын кыз өчен бик теге озын булырга мөмкин вакыт буенча инде, особенно беренче табучылар инде 18 сәгать буе табырга мөмкин инде. Бу нормальный күренеш теге. Анда кайбер әйтә, менә мин 18 сәгать буе авырттым. Ул бит авыртканда иң башта бит ул баштан хәтлегә авыртмый, ул соңыннан уже теге финишка якынлашканда авыртуның интенсивности күбәя инде. Үзең бала тапканда, табигый юл белән бала тапканда иң мөһиме тыңларга, ишетергә. Опять-таки эмоцияларга бирешмәскә. Менә соңгы уже теге финишный прямойда ишетми башлыйлар. Үзенең ничек тотканнарын кайбер хат, мин бөтенсен әйтмим, мине кайбер хатын кызлар ничек тотканнарын белмиләр. Менә ул самый ответственный момент бит. Чөнки менә хәзер бала бит ул теге, мин яратам ул сүзне, пробка шампанского түгел, чыгып чыгарга теге тизгенә атылып чыгарга инде. Бар биомеханизм родов дип атала. Ул бала ананың размерларына приспосабливается, үзенең эштә поворотларын ясый, һәм инде шул поворотлар ясаганда ул әкрен генә төшә. Әгәр дә әз генә бала теге дөрес борылып бетмәй, дөрес ятмый икән, нихәтлек кенә менә уже все 10 сантиметр ачылыш, менә хәзер без уже кешенә башлыйбыз дип уйлыйсың, әмма дә ләкин бала теге дөрес борылып бетмәгәнгә, әни өчен теге хатын-кыз иртәрәк кешенә башларга мөмкин. Мине кешендерә бит, мин ышанам, кешендерә, әмма дә ләкин үзеңне кулга алырга кирәк. Тыңларга кирәк, суларга кирәк. Менә андый вакытта инде шуңа күрә мин гел ишетергә дип әйтәм инде. Булыша, әгәр дә инде осознанно килгән әтиләр, менә алар булышалар. Матурым, әйдә, сулыйбыз, көчәнмисең, кара миңа, ишет мине, тыңла мине, менә шулай итеп сөйләшергә кирәк. Бар кемнәр белән син киләсең, ничек акырдылар, шулай акыралар. Менә сине ишетмиләр дә алар. Менә шул вакытта инде аңлатып та күрсәтәсең. И шунда уже бергә тотынып, бергә сулашып, бергә кочаклашып, анда биеп дигәндә инде нәрсә генә эшләмисең, менә хатын кызны менә шулай исән-сау гына таптырыр өчен, теге бала төшеп бетсен өчен әйбәтләп, һәм инде аннары менә син әйтәсең, менә хәзер без көчәнәбез дип. Менә көчәнгән вакытта тоже теге тоттым да бөтен көчемне көчәнүгә бирдем дигән сүз түгел. Менә ишетеп көчәнергә кирәк. Менә потуги дип атыбыз, тулгаклар дип атыбыз, без аны финишный прямойда. Менә анда ул кайчан башлана? Менә шул вакытта без организм безгә булыша. Без организмга булышабыз көчәнеп. Менә шул вакытта үзенең кулга алып, бөтен көчеңне алып көчәнергә кирәк. Максимально күпме син күбрәк көчәнәсең, шуның хәтлек уже без балага булышабыз, уже бала теге әкренләп уже чыгы юлына таба бара инде. Әгәр дә инде менә син көчәнмә дигән вакытта көчәнәсең икән, бала нинди размеры белән килде, баш размеры белән, ул менә промежностьтан шулай чыга, һәм инде әлбәттә йыртылулар барлыкка килә инде. Йыртылу, әгәр дә синең бала табырга берничә көн кала алдан, берничә атна кала алдан, мазокларың начар булган булса, то анда инде неизбежно ул, һәм инде аның опять-таки ничек соңыннан заживать төзәлүе дә инде торачак организмның үзеннән. То есть менә мондый моментларга да внимание обращать кирәк. Әйе, баланы табигый юл белән тапканнан соң син тизрәк реабилитируешься. Син уже 2 сәгатьтән соң торып бара аласың, үзең бәдрәфкә бара аласың, душта юынып аласың, инде теге ятып тормыйсың, бурылырга да куркып, силкенергә дә куркып. Кесарев кисеменнән соң бит син әле реанимация атасың. Балаң синең детский отделениедә син реанимация булганда, аннары инде сине палатага күчергәннән соң ничәдер сәгатьтән соң инде сиңа тору кыен, йөреп китү кыен, син ашкынасың, син балаңны күкрәккә кысасы килә. Һәм шул вакытта синең шул хәтле менә
Бәлки кайбер хатын-кызлар бит инде ул яшерен батырын түгел, родзалга керү белән мине оперируйте, мин үзем тапмыйм, табасы килми, нигә ул миңа кирәк, там чыгарыгыз аны миннән, нинди генә теге сүзләр әйтелми инде ул. Аны аңлашыла, чөнки ул куркыта хатын-кызларны, менә тулаклар башлангач алар куркалар. Һәм инде син үзеңә үзең үпкәлисең, мәсәлән, кемдер менә шулай әйтеп керә дә, һәм чыннан да ниндидер сәбәпләр аркылы аның бала табуы кесарево кисеме белән бетә, һәм шул вакытта менә миңа калса, алар әйтә, нишләп шул вакытта шулай дип әйтте микән? Үзем тапкан булсам, минем менә андый теге хатын-кызлар бар, минем бар шундый хатын-кызлар, кемнәр беренчесе ниндидер сәбәпләр аркылы кесарево кисеме белән табылды да, һәм инде икенчесенә мин һәр вакытта да, әгәр дә менә поступательләр икән, әгәр дә диагнозлар рөхсәт итә икән, үзенә табып карарга, һәм инде акушерский ситуация рөхсәт итә икән, мин һәр вакытта тәкъдим итәм. Димәк, беренчесе кесарево кисеме белән булып та, икенчесен әле табигый юл белән табып була. Әлбәттә була. Мин һәр вакытта тәкъдим итәм. Әйдәгез табып карыйбыз дим. Кемдер юк, нәрсә миңа, ярты сәгать все булды, китте, там все, мин әни кайберсе әйдәгез ди. Кайберсе ризалаша, инде тулгаклар көчәя баша, кисегез мине булмый, нитми дип әйтүчеләр дә бар, кайберсе мин түзәм дип әйтүчеләр дә бар. Менә минем үземнең якын иптәш кызым, беренчесен без анда сәбәпләр бар иде. Мин теге үзем бер качан да просто так кына алып кирип китмим, кесарево кисеменә дә киттек, все, мин ардым синнән, туйдым синнән дип анда тагын беренчесләр дип инде анда ниләр юк, Аллага шөкер. Ничек кирәк, шулай эшлибез инде. Һәм инде шул вакытта икенчесе, моның уже эше дә зурак инде, икенчесе ел вакыты да хайран үтте, теге әйдәм итәм табып карыйбыз. Бу ризалашты. И беренчесе 2дә 850 булса, икенчесен 3дә 650 үзе тапты ул минем. Һәм аның беренче әйткән сүзе, рәхмәт сиңа бик зур иттереп миңа тәкъдим иткән өчен диде, һәм үзең табу икән диде. И менә син ул сүзләрне ишеткәннән соң, син аңлыйсың, чыннан да хатын-кызларга мөмкинчелек бирергә кирәк. Табигать ул теге дурак түгел дип әйтгәндә, табигать ул үзенең көнбары күрсәтә. Да, була шундый без таба башлыйбыз, әмма дә ләкин ниндидер тагын бер сәбәпләр аркылы, мәйтәм, булмый, киттек кесаревога. Ярар, ризалашалар. Һәм инде ничек кенә булмасын, әгәр дә хатын-кыз тулгаклар белән, рубец белән поступать итә икән, ул күпкә кулайрак. Чөнки стрессовый балада стрессовый гормоннар барлыкка килә башлый. Һәм бала әзер була. Аңа менә ишек шакыйлар. Әйдә, следующий остановка синеке. Һәм инде ул әзерләнә, и уже теге чыкканнан соң беренче сулыш алып кычкырырга ул әзер булып чыга. Ул уянган була уже чыкканда. Һәм инде ана бит инде ул кесарево кисемдә аны ике кулы инде балакаемның берсендә катетер тора, берсендә тонометр тора инде. Аның каршында ширма, анда ул ишетәнчек менә инструментлар нәрсәдер эшлиләр, кисәләрне ишетми ул, но менә теге там скальпель, тегесе, ул шул сүз буенча аңларга мөмкин дәйме? Юк, менә көтә, менә ул даже миңа калса каршакта син теге ширма артыннан карасаң инде, сулыш алырга да куркып ята ул, баласының тавышын ишетәсе килә. Һәм инде теге баланы чыкканнан соң кайберсе инде менә монда хәтле чыгарга өлгерми, кычкыра башлый, дөбер шатыр, кайберсе менә ятканнан соң 1 минуттан соң кычкыра мөмкин инде. Ну просто менә шу балалар шундый балалар. Аның башына җылы баш, нишләп кычкырмый ул, исәнме ул, нәрсә булды? Менә андый ситуацияләрдә була. И син аңлатасың, сөйлисең, теге кычкырганнан соң, чыннан да менә бала кычкырып җибәргәннән соң мин үзем җылап җибәрәм. Менә ничә ел эшлим инде мин акушер-гинеколог булып, Аллага шөкер. Минем үземнән күз яше тама. Особенно менә син бит инде с самого начала теге алып барасың бит инде там, кайберсе белән 18 сәгать чыннан да була инде. Һәм инде менә Ала әйтәм бит, нәрсә генә эшләмибез, бер якшаклашып бийбез дә, там ни теге монда кулып җилкәгә башын куеп җылый да инде, нитә дә инде. Һәм менә баласын алганнан соң нәнчек әнкәсе күкрәгенә куя баласын, менә шул вакытта үземнең күңелем тула минем. И әнкәсенә карыйсың да, мин дә әнкәләрне кочаклыйм. Мин һәр вакытта да инде мәйтәм, молодец дим. И атага карыйм, әгәр дә әтик шул вакытта кайберәүләре прям күз яшьләре бәреп чыга инде шул вакытта инде. И менә чыннан да ул шундый эмоциональный всплеск,
шундай тирән иттереп сулыш алып куясың һәм Аллаһ Тәгаләгә әйтәм рәхмәт сән бик зур иттереп менә йырып чыктык бит бу хатын белән дип тә әйтәм мин. Чыннан да бу Аллаһ Тәгаләнең бик нык зур кодрәте. Менә сперматозоид белән бер кан тамчысы белән дип әйтсәк инде теге яйцеклетка бәләкәй белән менә шуннан шундый кешене тудыра, кешене барлыкка китерү. Менә чыннан да Аллаһ Тәгаләнең бик нык зур кодрәте. Һәм бик катлаулы һәм җаваплы эш икәнен тагын бер тапкыр искәртеп узарга кирәк гинеколог акушерларны. Тагын бер сорау бирәсе килә. Менә тапкан вакытта үзе табигый юл белән хатын-кызның аңын югалтып егылган дип әйтеп булмый инде, ул былай да ятып тора дип әйтик. Аңын югалтканы бармы? Булгалый. Анда чиракта нәрсә Алар не то что аңын югалталар. Алар ничектер шойнтыр, менә прям сен карап торалар, күзләрен не табышлар. Андый вакытта инде сразу аларны хискә китерәсең инде. Алар теге аңын югалтып ятмыйлар, Аллага шөкер, андай бер юк төбе. Ансы уже начар булачак. Анда хискә китерәсең һәм инде бергә яңадан дәвам итәсең, башлаган эшеңне җиренә җиткезеп бетерәсең. Шулай ук сорыйсы килә менә шушы партнер белән бала табуны. Гадәттә инде әтиләр керәдер. Әниләр дә кергән чирак була, дус кызлар да кергән чираклар була, апалар да керәләр. Киңәш итәсезме барыбер дә менә партнер белән табуны? Менә кайчан алар киләләр шул сорау белән. Без хәтим ирем белән бергә табырга дип. Сез нәрсә дип әйтерсез микән дип. Мин беренче чактан әйтеп иренә борылып карыйм, исәнмесез. Әйтәм сез әзерме? Тегенә кайберсе инде. Булай торам кайберсе мин әзер ди. Һәм инде аңлатам. Что бала табу ул сериаллардагы сыман түгел. Эшне бер тоттылар да, барып җиткәнче уже аны открытие 10 сантиметр, керәләр дә табалар. Ул бик авыр, бик катлаулы һәм инде вакыт буенча тиз булмаган процесс. Һәм мәйтәм сез әгәр дә әзер икән, хатын-ныгыз белән идо бергә булырга, мәйтәм, мин һәр вакытта да мәйтәм кулай карыйм дим. Әгәр дә инде бар шундый ата-аналар, табам инде ул, кайчан була инде бу, ашарга барып килсәм буламы, заказать итсәм буламы, менә анда кушетка бар ятып торсам буламы. Андыйларны алып кермәскә лучше. Андыйларны хатын-кыз ишетә бит ул. Ул үпкәли, рәнҗи дип әйтә алмыйм, ул шул ундай үпкәли. Ул шундый теге әзерләнә бу процесска, аның авырта, аның тулгаклары бара. Ул менә үзе дә борчыла. Монда шундый ирен итә. Может, ул аның стресска шундый реакциясыдыр ирнең инде. Бәлки ул үзе шундый теге җиңел карый торган ирде. Монда әйтәм инде, гаеп итеп әйтә алмыйм мин. Хатын-кыз соңыннан берлә дә әйтә, "Игә кайтып китә, пожалуйста. Ашымны чыгарма әле." Анар тегесе башлана. Ну ярайды, син нәрсә башлыйсың, нормально, всё бара диде. Андый вакытларда була инде. Но менә минем бар шундый әтиләр, кемнәр чыннан да бергә, от начала до конца, кемнәр менә кишәнгәндә дә китмәүче әтиәниләр бар инде, әтиләр бит, әтиләр бар инде. Әйдә дип инде теге семитинада теге басып торасың, аңлатып, давай һава алабыз. Хаваны тоткарлыйбыз, кишәнә башлыйбыз, миңа кара, сула хәзер бу вакытта дип инде, я теге баш очыннан теге булышасын итәсең инде, акушеркага шулай ук сүзен әйтә, менә шул вакытта хәнишлебез, анда фельдәрен сулап торабыз, там кишәнә башлыйбыз инде. То есть бала табу гомумән команда эше. Хатын-кыз, врач, акушерка һәм младший медперсонал. Менә бер хатын-кыз бала тапканда, врач, акушер, гинеколог, минимальный состав дип әйтгәндә акушерка, младший медперсонал һәм врач-неонатолог инде. То есть бер родзалда шулай күп кеше була. Әлбәттә инде теге әти инде әгәр дә каласы килсә ул кала, каласы килмәсә чыгып тора инде вакытта инде соңыннан кирип теге кочаклый, кытлый инде тели икән, кендеген дә кисә инде. Андый чиракларында күргән бар сторизларга да хәтта куялар. Һәм инде теле бар шундай ата-аналар, ни өчен атаның күрәсе килә баласын туганын, соңыннан шунда ук исем куша.
Андый ата-аналар да бар. Менә ул шундый минем өчен күңелгә якын. Мин анда утырып торам. Менә алар исем кушканда мин чыкмыйм. Мин утырыйм әле ди. Мин анда утырып торам. Ата кеше үзе куша димәк. Әйе, ата кеше үзе куша. Шуңа күрә инде, әгәр дә ата кеше әзер түгел икән, то бармасаң, сиңа беркем дә әйтми. Менә син хатынның бала тапкан процессында булмадың дип. Ул поддержканы хатын-кыз булай да сизәчәк. Әгәр өйдән дә сизәчәк. Ну инде хатын-кызга 5 минут сайын буламы әле таптыңмы дип смс язу инде. Менә ул дигән тоже теге тупаслык дип уйлыйм. Чөнки хатын-кыз менә булай итеп смс-кларда утырга тиеш түгел бала тапканда. Ул шундый табигый процесс, шундый нечкә процесс. Менә ул бит инде безнең барысында баштан башлана, ул бит инде сигналлар, гормоннар ниндине вырабатывать итеп килә икән, баштан килә. Әгәр дә хатын-кыз теге русча әйткәндә зависает икән телефон белән, аның анда ни гормоннар вырабатываться. Конечно, процесс будет останавливаться. Мин һәр вакытта да әйтәм, тапкач язырсыз дим, хәзер телефоннарыгызны кырыйга куясыз дим, һәм полностью үзегез мәйтәм погружаетесь үзегезнең процессыгызга дим, полностью сулыйсыз, әкрен генә. Менә мәйтәм сезгә туп, менә мәйтәм сезгә кровать, мәйтәм бит менә беренче периодта хәт башыгыз белән мәйтәм аскаттырыгыз дим, мәйтәм сезгә ничек уңайлы үзегезне шулай тотасыз дим. Һәм инде шунда әйтеп китәсе килә, менә бит инде анда бөтенсе шалтырата башлар инде, яза башлар инде. Ул инде чыннан да теге бәлки сабырсызлыктыр, бәлки борчылудыр инде. Налар борчылганнан процесс тоже тизрәк бармы инде? Может, мин хәзер теге бигрәк теге дурфа менә әйтәмдер инде. Әмма дә ләкин табигый процессны бүләргә ярамый. Мин һәр вакытта да әйтәм, әгәр дә сезнең бар икән яраткан музыкагыз, Коръән сүрәләрен тыңлыйсыгыз килсә, колонка алисын алып килә аласыз. Шул вакытта телефоннан барысына куша аласыз инде. Әгәр дә берәр инде анда благоуханиялар булсын өчен әйтсәгез, шәмнәрне китерә аласыз дим инде. Пожалуйста, әйтәм, бу сезнең бала табу вакытыгыз, бала табу процессы, менә сезгә ничек уңайлы, шулай булсын дип. Ничек җиңеләйтеп була, ничек җиңеләйтеп була, ничек сезгә аппликация итәсез, әйтәм, шулай итегез дим инде. Әгәр дә инде теге бар, шунда миңа берәүдә кирәк түгел. Киләм таба, шулай әйтүчеләр бар. Вот, шулай. Партнер белән бала табу күренеше хәзер инде теге сторизлардан да, постлардан да күреп барабыз, социаль челтәрләрдә күбәйде дип әйтергә кирәк. Бу шундый мотор, шундый теге нечкә күренеш, моны һәр вакыт караганда елыйсы килә һәм аталар да менә шулай теге бала табу залыннан чыкканнан соң гел куялар язмалар. Бу иң рәхәт һәм иң шундый якыная торган процесс икән диеп, син монда бөтен спектр эмоцияләрне дә кичерәсең, елыйсың да, көләсең дә. Барыгыз дип өндиләр һәм шундый рәхәтне, шундый әтиләрне күрү, элек мөгаен мондый процесс мөгаен бик күп булмагандыр. Юк инде, ул кайчан менә барлыкка килде. Даже менә мин укыганда юк иде бит ул. Менә мин укыганда да юк иде. Менә мин эшлим 2013 елдан, наверное, бер 2019ларда түгел, 18ләрдә түгел микән. Менә шул вакытта барлыкка килә башламаган микән? Берен сәрән генә. Анда да әле әйтмә беркемгә дә минем монда булганны. Андый алай иде ул кеше. Кеше гомумән бит инде кеше нәрсә әйтер дип курка. Кеше сүзеннән курка. Әмма дә ләкин әгәр дә сиңа да шул хәтле рәхәт булса, ни өчен кеше нәрсә дип әйтү дигән сүзгә әйләнеп кайтасың? Бу киресенчә теге уят түгел, батырлык. Әйе. Хатының янында тору шушы иң мөһим моментта. Вот, әйтәм, кайбер ир-атлар чыннан да шул хәтле хатыннарына теге тәэсир итәләр. Шул хәтле теге хатыннары тыңлыйлар ирләрен. Прям теге в конце минуты приятно было поработать әйтәсе килә. Икенчесенә киләсез. Шуннан да менә шулай торып теге кул кысасы килә анда ирләргә. Шулай ук ишеткән бар. Суда табучы хатын-кызларда бар дип, хатын-кызлар мәсәлән Казанда андый мөмкинлекләрдән куллана аламы? Гомумән Казанда суда табып буламы? Суда табу кайда дип уйласам, бәлки авоклиниктандыр. Теге үземнең сторислардан күргән юк, теге ишеткән юк, теге булай нәрсәле. Шун әгәр дә Казанда таптым дип әйтсәләр, миңа шул гына клиника күз алдыма килә инде. Димәк, бар андый мөмкинлек Казанда да. Әгәр дә шулай дип Казанда таптык дип әйтсәләр, шул гына минем күз алдыма килә инде. Бу ничек бара бу процесс менә? Суда. Вообще, гомумән, без менә даже 4нче роддомда эшләгәндә, бездә родзалда ванналар бар иде. Тулгакларны җиңелрәк кичерү өчен хатын-кызлар ваннага яталар.
Чөнки анда жылы су, снимает спазм, теге хатын-кыз аппликация итә, анда җиңелчәрәк кичерә ул инде. Гомумән инде, чтоб теге баланы судан менә булай итеп алып бирү инде, андай берне юк инде, теге андай берне минем практикада булганы юк. Менә инде беренче периодта суда ятуны инде, ансы инде мин бик нык ярата идем. Яратам дип әйтик инде. Менә булар шундый парлар, кемнәр ашыкмыйлар роддомга, алар сиңа шалтыраталар, менә шой-шой эчем авырта башлады дип инде. Мин әйтәм, душка кирегез, ваннада ятып торасыз, карагыз үзегезгә. Әгәр дә барса үтеп китә икән, димәк бу ложный схватки, просто предвестник инде. Мин яратам кайчан хатын-кызлар менә эче авырта башлаганнан соң идә теге доповедный түгел инде, теге көченә башлаган шәһәтле түгел инде, инде күпмедер вакыт үзләренең ирләре белән булалар. Менә ул мәхәббәт, ирнең хатынына күрсәтә торган мәхәббәт хисләрен, менә ул вниманиесе, ул шул хәтле хатын-кызны расслабляет. И гормональ фон безнең менә по полочкам әйбәт эшли башлый, һәм раскрытие әйбәт бара. Алар киләләр, яхшы раскрытие белән. Родзалга менәләр, мәйтәм, курыкмыйбыз дим, чит ят тавышларга внимание обращать итмибез дим. Безнең все идет так же. Просто мәйтәм, поменялась обстановка, стеналарыбыз мәйтәм үзгәрде, яныгызда ирегез урына мәйтәм, мин мәйтәм. Шуңа күрә мәйтәм, давайте хәзер себя үзебезне мәйтәм настраивать итәбез, бала табуга дим. Менә ул тоже бик нык әйбәт заходит. Но опять-таки тагын инде тора инде тулгакларның нинди булуын теге бөтен кешеләрдә түгел инде. То есть без һәр вакытта да пациентлар белән андый вакытта теге шалтыратып әйтәләр икән инде элемтәдә. Әгәр дә берәйнән дә ныграк авырта башлый икән дип инде, мәйтәм, все иптәшләр, әйберләребезне җыябыз, матур чулакларыбызны киябез мәйтәм, и роддомга таба юл тотабыз дип инде. Әгәр дә инде сулар китсә анда тоже инде теге өйдә торып тору мөмкинлеге бар, ансы барысы да индивидуально, теге бер кешегә дә бер төрле сценарий түгел дип әйтмәкче булам инде. Хәзер минем монда башымда миллион сорау, теге үзем тапмаган кеше буларак, әле белмим монда ничегрәк икән. Алла берсе насып аны бәхәс. Амин. Менә ялган тулгак булмыйча гына чын тулгаклар булырга мөмкинме? Шунда ук. Юк. Юк? Барыбер предвестники дигән сүз бар ул. Барыбер организм әзерләнә. Ул бит тулгак нәрсәгә китерә? Тулгак менә безнең бит инде аналыкның бит инде шейкасы бар, бит инде бит инде составляющая часть организма дип әйтик инде. Ул в идеале озын һәм ябык. Тулгак башлангач, ул әкренләп йомшара башлый, кыскара башлый, ачыла башлый. Һәм менә шул ябык шейка менә болай итеп күрсәтим инде. 10 сантиметрга хәтле ачыла, һәм һәрбер тулгакның бу эше. Шул ачылган сайын тулгак менә тулгак булган сайын безнең шейка реагирует һәм ачыла башлый. Вот. Шуңа күрә инде теге болай гына резко булды да, ул бит инде әгәр дә менә теге уйласаң, резко булгач менә жыртылырга тиеш. Бер әмендә ул әкренләп инде ачыла, тулгак организмны әзерли уже бала табырга. Кемдер әйтә, менә минем уже 2 атна буе күремнәрдәге сыман эчем авырта дип. Уже теге заношны сыраклада инде. Мәйтәм, бик яхшы дип. Бик яхшы. Мәйтәм, аннан соң анда пробка китә башлый. Ул пробкаларны инде мамский чатларга алар нитәләр. Менә минем шулай китте. Сез кайчан таптыгыз, ничә атнадан соң? Әйтеп үтәс килә шуны, пробка киткәннән соң кайбер хатын-кыз 2-3 көннән соң таба ала. Кайбер хатын-кыз наоборот, киресенчә. Бу пробка китү, су китү дигән сүзме? Юк, пробка ул менә шушы безнең баланы чит ят теге микроблардан, бактериялардан саклап тора торган теге шейкада була торган әйбер инде. Су киткәннән соң ничә сәгатьтән соң табырга мөмкин хатын-кыз? Гомумән клинический без бит инде клинический рекомендациялар белән эш итәбез бит инде, теге үзебез уйлап тапкан әйберләр түгел. Гомумән 18 сәгать буе это теге длительный безводный период 18 сәгатьтән соң артып китә икән, әле бала 18 сәгатьлек суың китте, әле син һаман бала тапмагансың. Менә аннан соң уже длительный безводный период дигән сүз керә. Диагнозда андый диагноз булачак инде. Һәм анда инде әлбәттә антибиотика профилактика дигән әйбер ясала инде. Былай бер бала да 40 килеш тумый. Аналыктан тыш яралгы, ягъни внематочная беременность, еш күренешме һәм моның нәкъ менә шундый йөклелек икәнен кайдан белергә? Гомумән популяция буенча ул 2%.
Иеклелек хатын-кызлар арасында 2%-ны тәэмин Тәшкил тәшкил итә һәм инде моның нинди теге беренче сигналлары булырга мөмкин. Күреннәр килми, задержка, хатын-кыз тест куя, тест положительный. Һәм инде тест куйганнан соң тест белән генә калырга ярамый. Канны бирергә кирәк, ХГЧ дигән анализга. ХГЧ дигән анализга бирәсең, 48 сәгатьтән соң син карыйсың динамикасын. Һәм 48 сәгатьтән соң шул ук лабораториядә барып бирәсең шул ук анализны. Мәсәлән, синең беренче тапкыр килде 1000 ди, икенче тапкыр килде 2000 һәм аннан ары. Бу яхшы дигән сүзне аңлата. Әгәр дә синең беренче тапкыр килде анда 300, икенче тапкыр килде 400 я 500 генә, бу начар уже. Бу уже сиңа дает сигнал, что монда нәрсәдер не дөрес түгел. Әлбәттә инде авыртулар барлыкка килергә мөмкин, я уң яктан, я сул яктан, я арткы якка бәрә ул авыртулар инде. Нинди дә булса, выделениялар булырга мөмкин җинси юллардан. Аңа һәрвакытта да теге игътибарлы булырга кирәк инде. Өйдә түзеп утырга кирәк түгел. Әгәр дә инде син акушер-гинекологка барасың, акушер-гинеколог сине бүтән креслода да карый. Әгәр дә авырт менә карый һәм син сизәсең, син шундый прям резко авырта ул җирдә. Син аны әйт, түзмә. Чөнки аннан уже диагностический поиск китәчәк. Анда уже башка төрле инде. Кайбер чакта бит әле срок бәләкәй була, ул сразу күренмәй. Әгәр дә инде шик бар икән, әлбәттә шифаханәгә ятырга кирәк. Табибларның күз астында булырга кирәк, кул астында булырга кирәк, чөнки ул андый беременныйлар кайбер чакта теге трубада булып, трубаны да шартлатырга мөмкиннәр, анда уже внутреннее кровотечение да булырга мөмкин инде. Күп нәрсә анда, аның бит ул трубада булырга мөмкин, яичникта булырга мөмкин, шейкада булырга мөмкин, анда тагын башка органнарда да булырга андый мөмкин була, дип ишеткән дә бар. ул бик нык сирәк була, но булгалы инде. Әле мин бер көн статья укып утырган идем. Мин шаккаттым анда. Ул бездә түгел, чит илдә 37 атна хәтле үскән бала. Аналыкта үсмәгән. Бу бер кайда учетта тормаган хатын-кыз була, шуңа күрә белмәннәр, күрмәннәр инде. Һәм бу таба бала белән дә үз белән дә бар да яхшы. Менә бу, наверное, бөтен нигә бер генә булган историядер инде. Менә шуңа күрә әйтәм бит, андыйлар еш сирәк була, но булгалы. Тулгакларга кире әйләнеп кайтсак, бар шундый приложение дип беләм. Тулгакны ничектер исәпли. Син анда басып барырга тиешме соң инде, каядыр күргәнем бар иде. Менә ул ничек билгеләргә ярдәм итә, синең чын тулгаклар икәнен, инде больницага барырга кирәк икәнен ярдәм итәме гомумән? Менә гомумән алганда, һәрбер хатын-кызның аның восприятиесе төрле. Кемнеңдер эче авырта, ул аны сизмәскә может. Кемнеңдер әз генә авырта, ул инде прям ята-ята җыларга мөмкин инде. Һәм шуңа күрә инде опять-таки менә бу тулгаклар дигән приложениегә килгәндә, кемдер әз генә эче авыртуыннан да баса. Анда уже все, син уже пора ехать в роддом дигән инде. Алар сумкаларын җыеп килеп утыралар. Карый башлыйсың, анда әле пока бер әйбер дә юк. Син аларны кирдән барып кайтарып җибәрәсең. Алар шундый прям күңелләре төшә инде. Без бит менә бүген әзер идек инде диләр. Ну нишләтәсең инде? Табигатьне алдап булмый. Табигатьне ашыктырырга да ярамый, табигатька кысылырга да ярамый. Чөнки мин телим дигән сүз ул булырга тиеш түгел. Һәрбер баланың аның үз туган көне, үз туган сәгате. Һәм һәрбер бала үз көне белән килә, үз вакыты белән килә. Әгәр дә инде син кысыласың икән инде, анда там кайберәүләр бар инде. Менә мин беләм ди. Сез табибларның кулында бик күп дарулар, бик күп әйберләр ди. Сез битләсә нәрсә эшли аласыз ди. Мин нәрсә кирәк соң ди. Менә вот миңа җавап бирегез, нәрсә өчен кирәк ди. Менә минем бүген табасы килә. Анда тарологлар әйткәннәрме, кемнәр әйткәннәрме, шундый уңайлы көн. Мәйтәм, әгәр дә балагыз әле әзер түгел. Нигә мәйтәм аны ашыктырырга дип. Менә андый ситуацияларда була инде. Менә шушы тулгаклар вакытында, гомумән бала тапкан вакытта хатын-кызлар иң еш ясый торган хаталар бармы? Нәрсәләрне дөрес эшләмиләр күбесенчә? Иртә киченә башлыйлар. Баланың башы чыкканнан соң теге авыртуга нитеп микән инде, или куркып микән инде, резкий движениелар ясыйлар. Аннары соң баланың уже теге
кабыргаларына хәтле тапканнан соң кайберәүләр резко көчәнүдән туктыйлар. Все, мин булдыра алмыйм диләр. Метемедейни метем, тау бетерик инде дим инде. Андый вакытларда була, тагы нәрсә дип әйтим. Ну, основной, наверное, шулардыр инде. Я теге футболга утырып дөбер шатыр сикерүчеләр дә бар. Ул алай эшләми футбол. Ул теге күбрәк сикергәннән соң теге ачылышы тизрәк бара дигән сүз түгел, һәм балада тизрәк төшә дигән сүз түгел инде. Әйтәм бит, һәр берәүнең үз вакыты бар. Ашыкмаска кирәк һәм ашыктырмаска кирәк. Шулай ук менә ишеткәнем бар, бер хатын-кыз сөйләгән иде, бала табыр алдыннан ашаган идем диеп. Ашау иң зур хата булган, минем кысасым килде ди, гелди. Юк, ул ашаганлыктан түгел. Ул нәрсәдән булган? Шейка матка ачылганда кысасы килә. Ул теге еш күренеш. Ул без сөйнәбез генә. Минем процесс бара. Яхшы. Аллага шөкер. Йөклелек организмга ничек тәэсир итә һәм бала тапканнан соң хатын-кызның гомумән сәламәтлеге ничек үзгәрә дип әйтергә кирәк һәм кире актив тормышка ничә айдан соң, ничә көннән соң кайтырга ярый? Көннән соң сезнең бигрәк иртә әйттегез. Гомумән әйтеп үткәнемчә инде йөклелек чорында организмда просто гормональный бум идет. Перестройка полностью. Менә мин аны ничек күз алдыма китерәм. Менә теге организмда бик күп вак теге безнең копиялар дип әйтгәндә тырышалар, бөтенсен тырмашалар, так, все әзерлибез, бездә яңа бала үсә башлаячак, ан бөтен әйбердә булырга тиеш, ул ничем не должен нуждаться. Минем күз алдыма шулай килә инде. Һәм инде чыннан да организм өчен бу бик зур нагрузка, чөнки хатын-кыз балан теге йөклелек срогы арткан сайын безнең аналыкта үсә, ул инде үзегез күреп белгәнегезчә инде күп органнарны кырыйга күчерә, кайберәүләрен өскә күчерә, кайберәүләрен аска күчерә, ул королева. Йөклелек чорында аналык ул королева. Һәм инде нагрузка килә шулай ук кан тамырларына да, давлениягә да нагрузка килә. Кайберәүләр бик нык каты шешенә башлыйлар инде, давлениялары бик нык каты уйный башлый, анализларында шулай ук үзгәрешләр була башлый инде. Ул бит организм бер. Ул бит теге нәрсәле, аны дублировать итә булмый, яңадан ясап та булмый. Аны просто теге внимательно, игътибарлы булырга кирәк организмга. Аннарысын восстановление буенча. Бер көнне шундый фразаны ишеттем. Бала тапкан хатын-кыз ул королева семьи дигән. Гаиләнең королевасы. Чыннан да шулай. Хатын-кыз бит ул менә даже роддомда, вот менә бала тапканда иренә шалтырата. Ансын садикка илтеңме? Монсы мәктәпкә алып бардыңмы? Анда посылка килгән кереп ал тегеләйди, булайт. Ул үзе бала таба. Бала табырга барганда да ашарга пешереп, холодильникка, морозильникка тутырып китәләр бит. Тутырып китәләр. Бит беренчедән ел сайын хатын-кызлар бала тапмыйлар. Менә шушы вакытта якыннарның поддержкасы ул бик нык кирәк. Әгәр дә инде өйдә талаш, тавыш һәм башкалар, ул нинди стресс килә үзенә, аннарсан аннан сөт югала башлый, сөт юганнан соң балага стресс була, сөт имезмәгәннән соң баланың иммунитеты төшә, иммунитет төшкәннән соң икесенең дә чиргәләр бик никтеге тиз поддаваться итәләр. Моннан китә тагын уже изне безнең препаратлар поступайта башлый. Ул просто цепная реакция. Менә булай итеп теге кәтүккә җипне җыялар бит әле, нәкъ шуның сыман инде. Бар хатын-кызлар чыннан да теге, менә мин кайчан физический активность белән шөгыльләнә алам ди инде. Алар алалар, әгәр дә үзләре теге табигый юл белән тапкан булсалар, инде әкрен генә бер 3 айдан соң җиңелчә генә өйдә теге фитнес белән шөгыльләнергә була. Ул теге урында теге басып теге йөрү инде, анда кулларына ниләр инде. 6 айдан соң инде уже теге конкретно булай бассейн тормыш белән яшәсәң. Да, бассейннарга ниләргә уже андай беләргә җыри башлый инде. Әгәр дә инде кесарево кисеме белән булса инде, анда инде вакытлар тагын уже чиктерлә инде. Онытмаска кирәк шуны, бала тапканнан соң хатын-кыз үзенең бөтен ресурсларын бирә, һәм инде син әгәр дә физически активность белән шөгыльләнергә әзерләнәсең икән, син восполнил ресурсларыңны. Әгәр дә син ашап бетмисең, балаң төннән тыныч йокламый, син төне буе бала белән аяк өстендә, көнгә бер стакан чәй генә эчә аласың анда, или ирең кайткач бер тәлинкә аш ашыйсың, нинди физический активность сүз булырга мөмкин?
синең башта үзеңнең физически активностыңны восстановить итәргә тиешсең в плане Сәламәтлек ягыннан. Сәламәтлек ягыннан, әйе. Макро, микроэлементлар бөтенесе ашавың дөрес булырга тиеш синең. Нигә организмны көчләргә? Ни өчен? Кальций бар да эчәргә кушалар бит инде ул вакытта теш һәм Тешләр, чәчләр инде алар инде үзләренең теге батырып кеп калсалар инде бала каршында. Вот, шулай. Аңлашылды. Йөклелек вакытында җинси якынлык кылырга ярыймы? Бу инде ирләрнең яратман соралар. Әлбәттә шөгыльләнергә мөмкин, но шул ук вакытта син үзеңнең организмыңа күз колак булырга тиешсең. Әгәр дә синең эшең авыртып тора икән, әгәр дә синең анализларың начар икән, мазокларың начар икән, әгәр дә нинди дә булса выделениялар бар икән, анда кан тагын берәр нинди выделениялар, анда ишаракта инде әлбәттә бернинди җинси мөнәсәбәт турында сүз бармый инде. Әблай теге в пределах разумного дип әйтгәндә, ансы ярый да мөмкин дә, чөнки ул вакытта тоже хатын кызга кирәк, йөклелек чорында кирәк гормоннар тоже вырабатываться ителә һәм теге опять-таки минимализирует выработку стрессовых гормонов дип сөйләшик. Һәм инде хатын кызның үз-үзенең теге тотышы, самочувствиесе инде ул бүтән була инде анда вакытта. Йөклелек чорын планлаштырган вакытта кызмы, малаймы буласын алдан планлаштырып буламы? Бу миф. Миф? Ни өчен дигәндә, чөнки безнең кызмы, малаймы өчен кем җавап бирә? Безнең җавап бирә әти кеше. Безнең бездә хатын кызда XX хромосомалар. Иротта XY. Менә әти кеше кайсы хромосоманы әни кешегә бүләк итә. Менә шуннан уже половой җинси бүленеш барлыкка килә, әйе. Инде да була кабер чакта без менә шуларга бардык, ул безгә малай була дип әйтте, чыннан да малай була. Менә ул шундый молодец, ул безгә булышты. Бу просто вот туры килү. Очраклары үштәгенә туры килә инде. Булай әйтәм бит, хатын кыз түгел, җинси бүленеш өчен җавап бирә, инде әти кеше җавап бирә. Ничек шушы сорауны бирергә булдым, чөнки бар ишеткәнем кан алмашу белән, менә хатын кызыңдан да ничәдер яшьтән соң кан алмаша, ир егетнең дә кан алмаша һәм менә шуларны ничектер исәпләп чыгаралар. Хатын кызың ойсаң хатын алмашу тора. Ничектер менә шулай исәпләп чыгаралар дип беләм. Ирме, хатын кыз туамы синнән? Юк, андый ниләр, бәлки Алла бирсә, киләчәктә ул булыр, берәр нинди анда анализ биреп манда, һәм инде теге ничектә туры китерүне әлегә пока андый әйберләр юк. Бар шундай анализ, мәсәлән, балага узганнан соң инде УЗИдан кайчан белен була? Иң иртәсе инде теге кайбер чакта 12 атнада да әйтәләр инде, но теге төгәлрәк дип әйтик инде 16-17 атнада уже әйтәләр. Кызмы, малай микән инде. Бар шундай кан анализы, хатын кыз бара, кан анализын бирә, һәм аңа шутлап бирәләр. Сезнең кызмы яки малай микәнен? Минем хәтта менә шулай ишеткәнем бар. УЗИда да егет кеше диеп, мәсәлән, сезнең малай булачак дип, аларның кыз туганы бар. Ул ничек алайсың? Менә УЗИда дигәндә минем үземнең шундый булды, мин шундый в шок идем аны вакытта. Миңа ниттеләр теге нәрсәле, алар миндә УЗИда булдылар, шул кызмы, малай микән белер өчен инде. Малай дип әйткән иминарга икенче УЗИга алар скринингка бардылар, анда уже сорогы башкачарак иде инде, әзрәк үскәнрәк сорог иде, анда әлбәттә инде андый вакытта ул теге күренештә уже күренә җинси органнар дип әйтик инде. Һәм анда алар миңа видео җибәрәләр. Әлфилдарым, без сезгә бик рәхмәтле дә, теге үпкәләмәгәннәр дә, нитмәгәннәр дә инде. Инде без бәлки теге нәрсәле без сөендек те кыз булганга ди, но менә мондый случай безнең гомергә истә калачак ди, то что менә шулай булды дип инде. Шуңа күрә мин теге әйтәм бит, берни үпкәләштә дә алар калмадылар да. Ул булырга мөмкин ни өчен? Кайбер чакта хатын кызның, бәләкәй кыз туачак кызның җинси органнары гипертрофированы, азрак зуррак булып күренә инде. Һәм аны әгәр ул тем более 16 атнада инде шутларга була теге ни дип инде, малай дип инде. Киресенчә инде малай туачак малайның аның бәләкәйрәк булып күренә һәм шутларга була
кыз иттереп инде. Әле бит кай чакта балалар бит алар теге менә мин кыз малай менә карагыз дип теге ятмыйлар анда әйтә. Яшерәләр. Итәсең, яшерәләр. Тәпи булай иттереп тора. Там бургалана, сыргаланалар. Пуповинасы шунда укып тора. Шуны ул кызыгандай берне кара. Кай чакта датчикны куясың, тегендә уже. Мәктәп сезгә әйтерәм кем икән? Әйтегез дә. Безнең әлеге кызыклы һәм бик кирәкле әңгәмә әкренләп кенә ахырына якынлашып бара. Сезнең әгәр дә инде әйтер сүзләрегез, киңәшләрегез бар икән, әти-әниләргә, теге яшь әти-әниләргә дип әйтергә кирәк. Әле әти-әни булырга җыенучы яшьләргә бөтен әйтәсе килгән фикерләрегезне җиткерә аласыз, нәкъ менә камерага карап, шуңа күрә рәхим итегез. Мин нәрсә телисе килә? Иң мөһиме саулык, сәламәтлек барчагызга да. Беренчедән, үзегезне сакларга, бар булачак мероприятияларга җитди карарга, үзегез белән хөрмәт белән үзегезгә карата карарга, яратырга үзегезне, чөнки сез үзегезгә хөрмәт белән карамасагыз, үзегезне яратмасагыз, бу бик аяныч, бу бик кызганыч. Әлбәттә инде әгәр дә йөклелек чорына әзерләнәсез икән, аңа шулай ук бик җитди карарга, әзерләнергә, алдан анализлар бирергә, күренергә һәм инде исән-сау гына җиңеллеге белән Аллаһ бирсә табырга. Шушы урында исә сезгә бик зур рәхмәт әйтәбез безгә килгәнегез өчен, кунакка һәм үзегезнең тәҗрибәгез белән бүлешкәнегез өчен, безнең сорауларга бөтенесенә дә тулы итеп җавап биргәнегез өчен, шундый файдалы, кызыклы һәм бик тә күләмле подкаст чыкты дип искәртеп узарга кирәк. Һәм кемнәр ишетми белми калган, бүген бездә кунакта акушер-гинеколог Вахитова Әлфия Илдар кызы иде. Тагын бер тапкыр бик зур рәхмәт. Рәхмәт чакыруыгызга. Подкастыбызның әлеге чыгарылышын бераз гына моңсу саннар белән тәмамлыйсы килә. Статистика буенча, дөньяда 2-10% пар табигый юл белән балага уза алмый. Ә Россиядә әлеге сан 15%-ны тәшкил итә. Шуңа күрә һәрбер хатын-кыз да ана булу бәхетенә ия булсын иде дигән теләктә һәм иң мөһиме сау-сәламәт булыйк диеп, без инде үзебезнең әлеге чыгарылышыбызга нокта куеп торабыз. Бүген сезнең белән мин Илүзә Касыймова идем. Барыгызга да пока-пока.